Хәерле кич. Шөпне күпме генә җыештырсаң да, ул кайдандыр чыгып торган кебек, аның турында сөйләшүгә дә кабат-кабат әйләнеп кайтырга туры килә. Татарстанда эшләүче полигоннар тулып килә. Тулып ябылганнарына тиешле рекультивация ясалмый, ә шөп арта, таләпләр катгыйлана. Бу вазгыятьтән чыгу юлы күренәме? Бүген шул хакта фикер алышырбыз. 61% устрой отходы. Россия Федерация күләмендә ул 80%. Шул НРОлар, несанкционированное размещение отходов дип әйтәбез. Шуны күрә ул направление белән бик эшләргә тиеш. Хәзер уйлап санап карасаң, если шул строй отходына без повторно применение җибәрсәң, безнең свалкалар да әзрәк була. Аптыраганнан дип әйтик инде барлыкка килгән түгәрәк өстәлләр Татарстан Республикасы җыелып Дәүләт Думасына кануннарга да бераз төзәтмәләр кирәк, үзгәрешләр кирәк дип үзенең тәкъдимнәрен әзерләү булды. Бу Марат әфәнде 60лап тәкъдим булды дип әйттеләр. Иң көчлеләрен, тормышка ашырырлыкларын аерып әйтә аласызмы бүгенге көндә? Чөнки менә без бу сорауны башта Дәүләт Думасындагы үзебезнең комитет текстендә күтәрдек, и шунда без аңладык, бу әйтик проблема безнең республикада түгел, ил күләмендә ул проблема бар күп регионнарда. Вот шуның өчен безгә инде бирелгән әйтик поручение, чтобы менә шу Татарстан Казаныбызның премиумда шушы сорауларны барлап, ул проблемаларны карап, аны инде тагын чыгарырга ил күләм үзебезнең комитет эшендә карарга дип. Бу түгәрәк өстәлдә бик күп специалистлар җыелды, үзегез күрдегез. Бу тәкъдимнәр анда бик әйбәт тәкъдимнәр бар иде. Значит, чөнки бу безнең Мусор бүгенге көндә бетәле 89 закон таләбендә оештырылса да, ул законда каралган аның тәртибен генә, вот аның ничек эшләү, җыештыру, утилизация ул безнең правительство документлары белән каралган. Ул 505-нче постановление, аннан соң 1156-нче, 354-нче шушы эштәрле постановление белән. Менә бу правительственның постановлениеларына кирәк төзәтмәләр. Без аны үзебездә яздык ул турыда, мин үзем җибәрдем хат 2 министерствода, Россия күләм шушы тәкъдимнәр белән. Вот аннан соң төрле тәкъдимнәр булды инде шушы законны да азрак үзгәртергә. Аннан соң шәһәрләрдән килде тәкъдимнәр. Менә бу свалкаларны, кире муниципалитетка кайтару дигән тәкъдимнәр дә анда булды. Төрле тәкъдимнәр булды. Без аңа барысын барладык, җыйдык, и инде без шушы көзге сессияда без белән Дәүләт Думасына алып китеп, аның өстендә эшләргә җыенабыз. Аңлашылды. Бу тәкъдимнәр ярар кирип китсен ди, әле ул гади процесс түгел, дөресен генә әйткәндә, аларның булуы әйбәт булса да. Әлмир әфәнде, бүгенге көндә менә без шүп чыгару турында сөйләшәбез икән. Әгәр дә ул шәһәргә якын булса, ул шүплекләр, свалкалар дип әйтик инде, аның исе ярамый. Ул шүплекләрне шәһәрдән читкәрәк китерә башлыйбыз икән, шүп чыгаруның бәясе ярамый башлый. Нишләтеп бетерергә бүгенге көндә булган полигоннарны нишләтә алабыз без? Ул сезнең җавапчылыкка керәме ул рекультивация мәсьәләләре дигән өлешләре? Бүген безнең Көнбатыш зонында 19 полигон, шүплек эшләп килә инде, шуның икесе Казанда, химический полигон беләбез инде, берсе менә икенче картасы төзелде, Восточный полигон дибез, һәм калган 17се муниципаль районнарда. Чыннан да алар 90-нчы елларның ахырларында, 2000-нчы елның башларында төзелгән полигоннар. Но без инде анализ ясыйбыз берлектә Росприроднадзор белән полигоннарның эшләү мөмкинлеге тагын бер 3-4 елга әле алар эшли алалар. Шул чара, шул вакыт içinde хәзер безгә кирәк инде яңа полигоннар төзергә. Бу безнең территориаль схема буенча да, инвестицион программа буенча да безнең 3 полигон, муниципаль ара полигоннар төзү каралган инде. Без Алексеевскида, Арчада һәм Югары Ысланда. Бүген көндә берсен уже без аны Алексеевский районда проект эшләре алып барабыз. Димәк, бу инде максимум ел ярым 2 ел эчендә Алексеевскида яңа полигон барлык киләчәк. Менә Югары Ыслан белән Арчада без эш алып барабыз. Җирләр алу буенча, ул җирләрне безгә пока бирмичә, без проект эшләре алып бара алмыйбыз. Шуңа күрә минем уйлавымча 2 ел эчендә бу полигоннар все-таки
булырлар, эшли башларда дип уйлыйбыз инде. Менә шәһәрдәме, шәһәр читендәме тарифлар, минем уйлавымча, бик зур үзгәреш булмас дип уйлыйм, чөнки без әле аннан тыш просто мусоровозлар бар түгел, мусороперегрузочный станциялар ясау турында сүз алып барабыз. То есть беренче иң буенча без башта кичкенә машиналар белән шул мусороперегрузга, аннары зур машиналарга аны төяп зур полигоннарга алып китә торган булалар. Зур үзгәрешләр булырга тиеш түгел дип уйлыйм тарихта. Мин сезне бүлдерергә мәҗбүр. Бу урында сез менә химическая урамы янындагы полигон турында әйттегез. Аңа төп булган дәгъва халыктан ул ис. Һәм дөрестән дә аннан ис чыга дигән дәгъвалар, алар инде 70-тан артык узган атна буенча гына да. Һәм аның 80% әлеге дәгъваларның сероводородка кагыла, бу инде теге шәберчек күкәй исе дип чамаласагыз була инде. Тәгаен аңлаешлы булсын өчен. Бу очракта менә Орша Алексеевский халкын бер заманны котыртып җибәреп, безгә монда шуп уясы кирәкми дигән сүз әйтә башласалар, нәрсә дип аңлатып була? Аларның газ чыгару системалары башкача булачакмы? Ул полигоннар бөтенләй икенче төрле полигоннар турында сүз барамы? Ну, менә раз химический полигон турында әйттегез, чыннан да анда дәгъва булды, әле ул дәвам итә. Ләкин без онытмыйк әле полигон белән рядом анда тагын дистәләгәнчә предприятиеләр кайсылар тискәре йогынты ясыйлар һава торышына. Тем более сероводород безнең полигонда бүлеп чыкмый ул. Метан бүлеп чыга да, ләкин сероводород ул башка калдыклар янган вакытта бүленеп чыга торган бер. Шуңа күрә бүгенге көндә Министерство экологияда, Роспотребнадзорда аңладылар, монда хәзер табарга кирәк гаепче, төп гаепчене. Без әйтмибез, безнең бу объектта бөтенләй ис чыкмый дип, ләкин шуңа күрә каралган 500 метрлы ара, ул ара эчендә чыккан газ ул таралырга тиеш ни буенча, закон буенча да инде ул. И без эш алып барабыз бүгенге көндә ул выбросы дибез инде, вредный выбросы киметү турында тоже эш алып барабыз. Районнарда, ну, ничек дип әйтергә кирәк инде. Беренче әйтегән кая булсаң төзергә кирәк. Ул контейнерлар кебек. Менә контейнер площадкасы ясый башлыйбыз авылларда. Халык әйтә, юк, только минем янда түгел, син кая булса тегендә бүтән җиргә куегыз дип. Монда да без инде тырышабыз ул населенный пунктлардан ераграк булырга, бер 8-10 километр, хотя закон буенча ул до 1 километр дип әйтәбез инде аның теге санитарный защитный зонасы. Шуңа күрә тырышабыз аны читкәрәк куярга һәм экологик таләпләрнең барсын да үтәргә тырышабыз. Рәхмәт. Экоактивистлар нәрсә дип әйтә икән бу вазгыятькә карата? Әйтәсем килә, шуп полигон бу бит үткән гасыр. Безгә нәрсә эшләргә кирәк? Мусоросортировочная станция. Хәзерге вакытта Казанда бер мусоросортировочная станция, бер мусороперегрузочная станция, әле 21 гасырның башында по-моему эшләнгән мусоросортировочная станция. Сез әйбәтрәк беләсездер, нинди елны эшләнгән. Хәзерге вакытта ялгышмасам, түгәрәк истәлдә аны әйттеләр, 20%-тан әзрәк Казанда ясалган шуп шул станцияга килә. 20%-тан әзрәк. Бу бит инде үзебездән тора, димәк, сортировка белән шөгыльләнмәй халык үзе? Юк, бу мусоровоз безнең контейнерный площадкалардан шул мусоросортировочный станцияга алып килә. Шуны әйтмәкче идем. Мидан просто шәһәрдә мәсәлән Казан полигоныннан 1500 тонна мусор керә көненә. Менә шуның әйтә, Гүзәл ханым, шуның 25% гына сортировка узады. Калганы турыдан-туры полигонга. Сортировкага килми, калганы 80%-тан күбрәк сразу полигонга китә. Димәк, ул станцияның көче җитми бөтен булачак. Минем әйтәсем нәрсә килә. Яңа станциялар ачарга кирәк, шулай ук аерым җыярга кирәк шул шупны һәм полигон. Без яңа полигон ачабыз дип өметләнәбез, юк, безгә яңа инфраструктура эшләргә кирәк. Инде районнарга, без муниципалитетлар арасында, дип межмуниципальный полигоннар, станциялар турында сөйләшәбез икән. Рәмис әфәнде, Кайбыш районы бу мәсьәләдә алдынгылар рәтендә, теге конфликтларсыз, зур гаугаларсыз гына эшләп килүче, сезнең тәҗрибә әлеге тәкъдимнәр арасына кертерлекме, нәрсәне үзгәртер идегез бүгенге көндә? Иң мөһиме. Без инде алдагы сөйләшүләрдә килешкән идек, чынлап та бит революция бара. Революция булгач инде аның кырыгарак киткән чаклары да буладыр инде. Әлбәттә, күпчелек күләм ягыннан шәһәргә хас инде бу проблемалар.
Әгәр дә аны ничектер шишмисең икән, проблема политик проблемага әйләнеп, авыл җирендә дә килеп төшәргә мөмкин инде ул. Без күзәтәбез, үзебездә дә, башкаларда да. Революция дигәннән без инде моңа ничектер әзер килдек. Шуның позицияны старт алганда әзерлек белән кирип киттек дип әйтәсем килә. Халык белән эшләдек, үзебезчә түләү системасы керттек, булай булмый бит инде, үзебезне күмеп китәбез шуп белән дип. Хәзер инде аңар кирдән әйләнеп кайтасы кыен. Һәм иң мөһиме, шушы регион предприятиесе белән килешеп, төпле халык белән аңлашып эшләрлек бер яктан. Халыкның сүзен, үтенечен тыңлый алырлык, субподряд оешмасы, шәхси эшмәкәр инде ул, шушындый предприятияне җәлеп итә алдык. Шүплек проблемасы менә без соңрак башланганга күрә бездә алай кискен тормый. Шулай булгачтан җайлашып эшлибез. Но иң мөһим мәсьәләнең берсе, менә мин монда тапшыруга килгәндә дә тагын халык белән аралаштым. Анда бит 2 юл безнең. Федераль законнар тәкъдим итә контейнер аша. Шәһәрдә ничек? Анда бит инде аерып утырмаганнар, менә авылда сез башка төрле җыегыз дип. Нәкъ шулай җыегыз дип, хәзер хәтта менә Әлмир әфәнде әйтте бит инде, авыл җирендә дә кая куярга ул контейнер площадкасын? Минем капка төбе жарамый, булмый, тегесе менсә авыл кырыена чыгарып куй булмый. Безнең тәкъдим, бу халык Кайбыш районының халык тәкъдиме, бик ошатабыз, капчык белән җыю. Һәм шуны, әгәр дә мөмкин икән, сызып атмаска, аның өчен кемгәдер җәза бирмәскә, урындагы оператор шуның белән эшләргә күнеккән, үзебез эшлибез, һәм аннан да чиста шүплек аны хәле тиз тулмый, халык белән аңлашып эшләгәндә, урындагы шәхси эшмәкәр белән аңлашып эшләгәндә, бу мәсьәләләр әллә кая җиракка китмичә хәл итәргә мөмкин дип саныйбыз. Дөрестән дә капчык, Марат әфәнде, бер генә секунд, капчык белән җыю дөрестән дә үзен яхшы яктан күрсәтте башка районнарда да. Сезнең белән әңгәмәгә кыска вакытлы рекламадан соң күчәбез, безнең белән калыгыз. Хәерле кич, Таяр нуктасы студиясендә шүп реформасы турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Капчык белән җыю турында әйтелде. Бу ни дәрәҗәдә федераль законда куркыныч астындагы ысул бүгенге көндә? Монда ben de korkunçlılık yok. Çünkü bu reformun eti uzmak idim. Monda hiçbir şey kalıp bulmay. En oңайагы менә шуның авыл җирлегендә күренә. Менә мин үзем дә авылда бик күп булам. Менә шуңа күрә мин бик тәгә сакланып, шатланып торам. Атна саен вакытында машина килеп, шушы капчыкка тутырган шөпләрне җыеп чыгып китә. Менә уйлап торам, менә бу машина булмаган булса, күпме шөп шәһәр буйларына, башка басуларга чыккан булыр иде дип. Менә бу иң оңайланың реформаның иң оңай яганың берсе дип әйтергә була. Капчык белән җыюның бердә куркынычлыгы юк. Монда инде исәп-хисап эше алып баруына инде нормативка күчкән икән, халыгына риза икән, шатланып капчык белән җыеп моторга илтеп куялар. Шуны әйтәсе килгән иде. Фәрит әфәнде, без капчыкта ятмый дигән кебек, капчыкка сыймаган шуп турында да сөйләшеп аласы килә, яшерен батырын түгел. Авыл җирлекләрендә бүгенге көндә менә айрыша җәй айларында төзелеше башкасы булырга мөмкин. Ул шуп бит инде барыбер дә җаен таба уйлаган кеше, киресен уйлаган кеше кая да булса чыгарып аудара инде ул аны. Моның белән ни дәрәҗәдә көрәшеп була икән? Дөресен әйтәсез, бүгенгесе көнне ул шүплекләр чакырлар арасында бер дә кимегәне юк, артканнан артагына бара. Бүгенгесе көнне тормый торган йортлар, бигрәк тә кичкенә авылларда агачларны кисәләр, чыкырга илтеп аталар. Менә бу ул проблема зур булып кала инде. Аны капчыкка тутырып сала алмыйлар аны. Аны я тиеп, я дә булса башка чара белән чыкырларга илтеп аталар. Менә Марат әфәнде белән килешеп тә бетмим. Без ерак тормыйбыз безнең авыллар. Безнең авыл ортасында Чатбаш дигән авыл бар. Шуның чыкырында бер була янындагы чыкырны инде тутырып киләләр, аны нәрсә генә юк. Анда бит инде проблема. Монда проблема нәрсәдә? Без инде 18 елдан бирле бу теманы күтәреп киләбез, әмма дә ләкин бу проблеманың әле шишелеше җыю буенча проблема юк дип әйтергә була. Әмма дә ләкин монда инде сорау күтәрелеп китте бит инде. Кая полигоннар юк дип әйтәбез. Дрес полигоннар юк. Бүгенгесе көнне Казаннан ташылар Верхний Услунга, Верхний Услуннан Апаска. Әгәр дә Апас полигонын карасагыз, 5 ел элек бүгенге көнне карасагыз, Апас полигонының инде тау булып Казан полигоннарыннан узып китеп бара дип әйтергә була.
Казаннан чыгарыла, шулай ук Бийиктауга чыгарыла, Бийиктаудан Акчага ташыйлар. Полигоннар булса, яда булса, шүпне каяда булса, җыеп ала торган урыннар тигәл дәүләт белән күрсәтелгән урыннар булса, бу проблемалар 50%-ка чишелер дип әйтер идем. Фәрит әфәнде, 50%-ка чишелә дә, ләкин 10 елдан соң ул яңа полигоннарда тулачак бит инде ул. Ул кичектереп Без бит инде 18 елдан бирле бит инде завод тизергә дип барабыз. Сортировка станциялар кирде, барып чыкмады ул завод. Берничә тә булмый. Аны бит инде проблема түгел. Монополияны битереп, допустим, бер генә регионал, ике генә регионал оператор булмаса, дәүләт үз кулына алып, мына бүгеннән тотындык дисә, ул бит инде аны эшләмәслек нәрсә түгел. Анда бит инде проблема бит инде Казан янында тизергәме, Казан янында бар бит безнең 100 километр ераклыкка тизергә була. Бүгенге көнне ул мусорны 100 километрга яңа техникалар белән алар бит инде аны 1 сәгать ярымда бара, тиеп баралар. Бер тиеп барганда 30 тонна тиеп баралар лабаса. Альмир әфәнде, бу реалий бер сез үзегездә булган байлыкларны дәүләт кулына тапшырырга әзерме? Байлык дип куштырнаклар өчен дә әйтәм инде. Менә рега операторларны алып ташларга, барысын да дәүләт кулына тапшырырга, һәм шуның белән без бу проблемадан азат булабыз дип ышандыра алабызмы? Без нәрсә дидем? Без закон буенча эшлибез. Закон бүгенге көндә региональ операторларны тудырды, шул закон буенча эшлибез. Әгәр инде чыгайкан закон региональ операторларны бүген бетерергә, иртәгә дәүләт үз колына ала дип әйтәләр икән, значит, шулай дөрес без шуның белән барабыз. Ләкин без бит инде убедились, беләбез, гел генә дәүләт колындагы предприятие эффективный булып бит алмыйлар. Шулай бит. Аны зря генә теге эшмәкәрләргә тапшырмыйлар андый эшләрен. Тем более, монда бу очракта менә шул мусорны термическая обработка белән эшли торган заводны эшләү ул миллиардлар сум тора. Шуңа күрә бүген шул санкциялар кымачаулады, хотя безнең эш түгел ул, безнең параллель предприятияны алып бара. Ләкин ул булса, ул күп мәсьәләләрне решать итәр иде. Сез дөрес әйтәсез. Бүген без менә Самосыровда икенче картаны, Восточный полигонның 2 ел ярым, 3 елдан ул полигон тулачак. Казанга башка мусорны куярга пока әле урын җирдә билгеле түгел. Ихтибар белән карасак, Казан тирәсендә 7-8 полигон уже элекеге кайсы рекультивация ясалган, кайсы ясалмаган рекультивация. Шуңа күрә бесконечно бары действительно бара алмый ул, но бу мусорны термический юл белән эшкәртү юлын барыбер иртәме соңмы аны барыбер шуңа барырга туры киләчәк. Моны кичә эшләргә кирәк иде инде, бүген түгел аны. Кая барабыз инде? 3нче көнгә әйберләрдә җитәрлек, дөрес. Закон турында чыккачтан дәшмәчә калып булмый. Әгәр дә ул законны беразга күтәреп карасак, законның битеп юнәлеше менә шушы мусорның аның объемын киметү һәм аны экологик яктан зарарсыз итеп ясау. И аның чанда законда каралган именно сортировать итү, шушы шүпне менә ул 89 законда бик төгәл итеп язылган. Шуңа күрә закон нигезендә эшлибез дип әйтәсез дә, но эшләп бетермисез шул. Шуңа күрә бүгенге көндә бездән бик начар барыла сортировка. Аннан соң мусорның күләме, аның кыйммәте булмады әле пока, киммәт өчен сортировка юк. Икенче кулланышка алмыйбыз. Вот, менә шуны гына әйтеп китәсез узгы. Мин бу очракта барыбер үземнең сүзем дәвам итим әле. Менә бу чыннан да зур эш булырга тиеш мусорны аерым шүплек аерым җыю шулай бит. Ул мәсьәлә инде ул менә Казанда эксперимент дип әйттек безнең. Ул 7-18 еллардан башланган инде ул. Безнең аның беренче эксперимент ул барып чыгып бетмәде, чөнки без бер үк төрле контейнерга 2 төрле наклейка ябыштырып куйдык та, халык думали теге сары контейнер белән кран контейнерга бүлеп салыр дип. Оказалось, что халык аңа бетермәде безне. Ул барып бер төрле шөпне салды, и менә соңгы 2-3 елда без күчтек хәзер икенче төрле методка инде контейнерларга аерылмый торган шөпләрне сары төстәге сеткаларга, евросеткалар дип әйтәбез, аларга җыялар бит һәм аерыла торган мусорларны. Ләкин сымат карагыз әле. Менә әйтәбез, бу шөпне аерым җыю мәсьәләсе ул буксып әйтте. Бездә генә түгел, бөтен җирдә. Сәбәбен нәрсә дигән сорауга мин все-таки әйтер идем. Менә безнең Казанда да бу шөп җыю буенча, аерым җыю буенча берничә контора эшләде. Алар үзләренең сеткаларын куеп, бу шөпне аерым җыеп петларны эшкәртәләр иде. Ләкин соңгы елны 22нче елны алар киттеләр. Сәбәбен телевидениедә булдым, имеш региональ оператор аларны кысып чыгара, аларга эшләргә ирек бирми дип әйттеләр.
Ләкин чынбарлыкта мәсьәлә башкача тора. Менә монда саннар алдым әле, берничә генә цифр китерәм сезгә мәсәлән дә. Менә шул аерылган шуп калдыкларын бәясе турында әйтмәкче булам. Мәсәлән, картон катыргы 21 елда аның бәясе 1 килосы 9 сум тора иде. 23 елда аның бәясе 1 сум тора. Әлбәттә, моның белән беркем дә шөгыльләнмәй. Узган ел 3 сум иде. Узган ел ул җыючыларны куркытты. Бытовая химия әйберләре бар бит инде. Аларның бәясе килограммы 42 сум иде. Ул хәзер 25 сум тора. Пөт бутылка тора иде 63 сум. Бүген тора 38 сум. Бу аерым җыюның мәгънәсе югалып бара. Причем әйтәбез әле, күпме тирәнрәк казысаң, сортировканы, тем ул кыйммәтлерәк була бара. Шуңа күрә решение әйтмәкче булам да, бу очракта ул көнбатыш илләрендә дә, Европа илләрендә дә бара, ул дотация дигәне бер. То есть шул тема белән шөгыльләнгән организацияләрне датировать, хөкүмәт датировать итсә, кызыксындыру уятса, ул очракта була. Халык әзер микән моңа бүгенге көндә? Бер килделәр, барып чыкмады, барыбер шунда ук барачак инде дигән фикер калды бит инде хәзер халыкта. Минем фикеремчә, халык әзер. Әлбәттә, күбрәк балалар әзер. Аларга балалар бакчасында, мәктәпләрдә күп сөйлиләр шуның турында, ләкин кеше ышанмый. 2 төрле контейнердан бер машина чыгара дип. Һәм кешенең ышанышы китте. Хәзерге вакытта шул сеткалы контейнерларны куясыз. Безнең йортлар янында инде кеше шулай ук ышанмый. Һәм шулай әйтә, юк, бер машина чыгара. Менә кешегә ничек ышаныш кайтырга, бәлки региональ операторга күбрәк ачык булырга кирәк дип мин уйлыйм. Һәм икенче ягы бар әле, мотивация. Нәрсә була моның өчен? Мәсәлән, мин үзем 20 әйбер аерым җыям. Ничә пакет чыга 20 төрле әйбер? Юк, 20 пакет түгел. Аерым җыям шул эшкәртелә торган әйбер, эшкәртелми торган әйбер һәм органик. Мин аларны компостка җибәрәм һәм мин бер айга, без 4 кеше гаиләдә 2 кечкенә капчык чыгарабыз. Һәм мин көн саен 2 пакет чыгарам. Чисти туйдым я, ул нишәп миңа гына эләгә торган. Мин айга 4 кеше 2 пакет чыгарабыз. Бу шулай ук менә күләмле киметргә дигән вакытта махсус бер полигон эшләп, шуның кебек әйберләрне яндыра торган итеп эшләп булмый микән? Әллә ул бүгенге законга бөтенләй сыешмыймы? Менә агач, чыбык-чабык, шуның шикелле әйберләр, яндырып була торган әйберләр. Артык теге зыян салмый торган. Яндыру түгел, компост кирәк. Безгә кагыла, турыдан-туры без моның белән эшләргә дә мәҗбүр. Аңлату эшләре, ничек кенә булса да контейнерга кермәү, чөнки контейнер пәйда булдымы, аңгар тыгызлыйлар инде. Анда китә инде. Бөтен нәрсә ничек кенә булса да халык белән аңлашып эшләгәндә, моны яндырып булмый. Яндыруга хәзер бик катгый законнар, гомумән, әз генә күчкәдә. Шуңа күрә ничек кенә булса да аерырга. Агачлар турында дип әйткәндә, безнең бит инде агач утын бизнесы белән заниматься итә торган кешеләр күп. Менә безгә аларны кызыксындырырга кирәк. Алар аны үзләре килеп алып китәләр. Аларны кызыксындырып, бушлай рекламалар бирелсә, менә телевидениедан яда булса, радиолардан барса, алар үзләре килеп алып китә. Утынада калды территорияда чиста. Без инде дөресне тиешле, Мөншәп Әлмәхәтич әйтмидер, бу темага бүгенге закон нигезендә менә бу утын әйткән чыбык-чабыклар, аннан соң шу, аннан калат төзелеште, ремонт калдыклары, алар бүгенге көнне әле регапираторганың эшенә кермиде. Чөнки алар как шуп итеп анда каралмаган. Шуңа күрә менә бу үстә эшләрдә бик зур гына эш алып бардылар безнең Татарстанның дәүләт советы депутатлары. Алар эшләделәр менә безнең берлектә закон нигезе. Анда быел җәйкенә аны дәүләт думасына кертелде. Вот хәзер ул эш өстендә тоже алып барыла. Чөнки менә бу әйтелгән калдыклар алар бүгенге көнне регапираторның эшенә кермәй. Буламында дөрестән дә бер яктан теләк булганда муниципалитетлар регапираторлар белән уртак тел табала. Регапиратор шулай ук үз ягыннан тәкъдимнәрен кертә ала. Хөкүмәткә һәр вакытта да карап торабыз. Законнар иншалла үзгәрер дип әйтәбез. Йомгакларга вакыт гафу итегез, шуңа гына. Нәрсә булса да инде бик тиздән тәрәзә кайсы вакытта басуга тиристә чыгармаска өйрәнеп бетәчәкбез. Шуңа күрә бу өлкәдә дә үзгәрешләргә әзер булып торыйк. Ни генә булса да тояныр нокта һәр вакыт бар. Әлегә сау булып торыгыз.